Кукмарада елда уздырыла торган итек-фыз бәйрәме бу елда киң колач белән узды. Бәйрәмчә бизәлгән мәйданда дәртле җырлар, уеннар гөрләде, милли ризыкларны авыз итәргә дә була иде. Итек җитештерү буенча мастер-класслар эшләде, спорт ярышлары үткәрелде. В Кукмарском районе здесь на фабрике этот промысел, это ремесло, это уже в разряд искусства перешло. Я когда смотрю те изделия из войлока, которые сегодня продается по всей России, это вообще уже так шкафка куеп торган гына итекләр дә бар. Гомер-гомергә киез итек үз дәрәҗәсен югалтмый. Бүген дә ул өлкәннәр һәм яшьләр арасында бик популяр. Мин 2 пар башмак сатып алдым. Аларны өйдә киеп йөрергә бик җайлы һәм аякка да җылы. Бәяләре дә кыйммәт түгел. Бәйрәм барышында тамашачылар рәхәтләнеп күңел ачты. Киез итек бөтен уеннарда да төп герой. Итек киеп футболда уйнадылар, еракка атуда да итек төп атрибут булды. Кукмараның киез итекләре үзенең ныклыгы, матурлыгы белән сокландыра. Алар чыдам берничә сезонга җитәрлек. Без кунакка ерактан килдек, Ростов өлкәсеннән. Бездә кар әз, мондагы матурлыкка сокланабыз һәм яңадан килергә уйлыйбыз. Берничә сәгать барган бәйрәмнән мөгаен бөтен тамашачы да килгән кунаклар да зур канәгатьләнү алгандыр. Булай киләбез елдагын, бик ошый, күңелле. Быел менә артистлары да бик яхшы. Имелен бибез, итек җылы киеп йөрибез. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.